Hayırlı kеш, siz Müslüm televideniyesi topşuların qoraysiz жаңалықлар шығарылышы белән студияда мен Римма Авзалова. Җирлеге бездә булган вакыйгалар турында кыскача. Авыл хуҗалыгы тармагында киеренке көннәр язгы чәчү төгәлләнергә дә өлгермәде. Тармак хезмәтчәннәре төрле азык әзерләү кампаниясына әзерләнә башлады. Шушы көннәрдә әлеге җаваплылыкка әзерлекне бәяләү буенча комиссия эшләде. Аның Татарстан Республикасы Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгының агросәнәгать комплексын инженер тәэмин итү бүлеге җитәкчесе Ришат Булатов рәислек итте. Теманы Альфинур Нугманова дәвам итә. Туганьяк агрофермасында Исламов һәм башка фермер хуҗалыкларында булганнан соң белгечләр Август Мөслим агрофермасының Мөслимдәге базасына килде. Агрофермада техниканы сезонга әзерләүгә елның-елында игътибар бирәләр. Быел да булганын ремонтлап куйганнар, яңалары да кайтачак икән. Квадрант дип атала торган яңа пресс-подборщик кайтардык. Кайтачак инде яңа Jaguar 950 модельле кормоуборочный комбайн, класс компаниясыныкы. Иске Jaguar'ларны быел эшләтми торган булабыз, эшли торган булабыз инде яңасы белән. Косилкалар инде безнең 18нче елда алынган 9 метрлы косилкабыз бар, 950 модель аксион тракторы белән. Шулай ук тагылмалы 3 метрлы 3 косилка, 4 пресс-подборщик Roland, тоже класс компаниясының. Агрофермада кышлатудан калган азык запасы тагын ярты елга җитәрлек әле. Бу күздә малларның баш саны ортачагын истә тотып, азык күләмен күпкә арттырырга исәплиләр. Һәр шарты терлеккә 40-45 центнер азык берәмлеге әзерләү бурычы куелган. Бу ел ярымлык азык дигән сүз. Комиссия членнары сезонда катнашачак агрегатларны җентекләп тикшерде, ургычларны эшләтеп тә карады. Техникалар яхшы гына әзерләнгән. Бу август компаниясының инде тоже бүтән җирдә техникалары бик яңалар, сокланырлык. Әйбәт кенә матур гына еллар килсен дә, әйбәт кенә эшләргә булсын. Быел безнең министрлык ниндирәк бурычлар куя шушы компанияга? Бурычлар безнең бит инде беренче майга техника әзер булырга тиеш инде шул. Кыш буе әзерләндек, укыттык инженерларны, күп районнарда инде механизаторларны укыттылар. Технологияны дөрес итеп эшләүгә, ул инде күп нәрсәдә экономиядә бирә, белем бер вакытта да мишай итми. Азыклы ат арамас дигән мәкалне истә тотып, районның күпчелек хуҗалыклары ел ярымга җитәрлек азык запасы тупларга тырыша. Белгечләр фикеренчә, районда бүген 1 еллык азык запасы бар. 3000 тонна печән, 16000 тонна сенаж һәм 16000 тонна силос планга кертелгән. Һәр шартлыкка 30 центнер азык берәмлеге туры килә дигән сүз. Әле моның өстенә салам әзерләнәчәк, фураж әзерләнәчәк. Шулай ук базларның әзерлеген карап киттек. Безнең хуҗалыкта да әзер. Әле безнең узган елга калган кармалар да җитәрлек. Безнең 1 ел запас белән әзерләнеп килә соңгы елларда 1 ел запаслык карма бар. Елны белеп булмый, шуңа без быел тагын шушы күләмдә әзерлибез. Быел тирлек азык әзерләүгә 3нче ел өттән чыгам инде. Техникалар төзек, ватылмыйча эшләргә. Комиссия Туганьяк агрофермасында тирлек азыгы әзерләү техникасының сезонга әзерлеген үрнәк дип бәяләде. Август Мөслим агрофермасы 2нче, Исламов крестьян фермер хуҗалыгы 3нче урынга лаек булды. Альфинур Нугманова, Айрат Фазилов, Мөслим телевидениесе. Җәй төзелешләр чоры Мөслимдә тагын бер бассейн төзелүе турында хәбәр иткән идек. Нептун бассейнында мәктәп укучылары шөгыльләнәчәк. Кыяшлыгы кыял зонасында төзелүче бассейнга һәркем йөри ала. Шул хакта алдагы сюжетта. Бассейнны Казанның Фортекс оешмасы төзи. Төзелеш өчен финанс чыгымнары республика бюджетыннан бүленгән. Төзелеш төгәлләнүгә таба бара. Бүген территорияны төзекләндерү эшләре башкарыла. Бүгенге көндә безнең тышкы эшләр башкарып барабыз. Сулар, трубалары, канализация трубалары бөтен здание içinden территориясына китте. Здание içinden чыкты. Сабан туйга ала берсә, урам эшләрен бетергә хәтим. Зданиены тиреп куйдык вокруг. Биредә өлкәннәр һәм балалар өчен аерым йөзү урыннары ясала. Бассейнда 4 сикерү тумбасы да булачак. Бинаның эчке өлешендә бизәү эшләре калып килә. Без килгәндә эшчеләр бетон астына ком җәя иде. Бигетә кергәнгә инде китте бер 6 ай бар. Менә төбеннән башлаган инде. Монда кергәндә үләннәр, алабуталар үсеп торган җир инде. Менә шушындый объект җитештердек. Монда бөтен әйбердә чималлар бар, погодалар әйбәт кенә булды, салкыннар булмады инде, эшләргә инде. Менә шушылай нормаль гына эшләп, шушындый улы гына төзелешне башкарып чыктык. Инде әйтергә кирәк инде бик
теге не булмаса да, бик көп эш калмады. Шушындай пока материаллар килеп тора. Бу шушы якын көннәрдә битеребез дип уйлыйбыз. Инде хәзер тышкаяклар да баралар, юллар салалар. Вентиляция, җылылык, канализация эшләнгән, су кергән бина үз котельныйыннан җылытылачак. Төзелешне август ахырына төгәлләү планлаштырыла. Мөслим гимназиясында урнашкан Нептун yüzü бассейнында yüzү дәресләре вакытында булганда безнең инде өлкәннәребез һәм яшьләребез анда yüзәргә кермиләр иде. Бу инде кыенлыклар тудыра иде. Әмма яңа бассейн төзелгәч, беткәч, аларга мөмкинлекләр артачак. Алар инде көн дәвамында yüzү белән шөгыльләнәләр дип ышанып калабыз. Мөслимдә спорт белән шөгыльләнү өчен мөмкинлекләр җитәрлек. Yüzү бассейннарында, спорт майданчыклары да бар, спорт заллары да эшли. Спорт белән шөгыльләнергә теләк кенә кирәк. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Җирлегебездә бер артлы Аллах йортлары калка яки төзекләндерелә. Узган шимбәдә район үзәгендәге Мөслим мәчетенә яңа манара һәм ой кую тантанасы булды. Теманы Альфинур Ногманова дәвам итә. Район үзәгендә моннан 30 ел элек төзелгән беренче мәчеттә игелекле дин кардәшләребез ярдәме һәм көче белән яздан бирле кулачлы ремонт эшләре бара. Төп диварларын исәпкә алмаганда Аллах йорты өр-яңадан төзелә ди бу эшнең үзәгендә кайнаучылар. Төзелеш эшләре Рамазан аенда да туктап тормады. Изге айның соңгы көнендә тарихи мизгелләрнең шаһиты булдык. Аллах йортына яңа манара һәм ой куелды. Айны күтәргәндә хәзрәтләр Аллаһы Тәгаләне зурлап тәкбир әйтеп тордылар. Беренчедән ул беренче мәчет булса җирлегебездә, икенчедән ул ни өчен кадерле, чөнки аны ул вакытта 90нчы елларда бөтен халык бергә җыелып ясады. Бергә җыелып төзеделәр. Алхамдулилла, шушы инде җирлегебезгә күркәм бер мәчет кенә булып калмасын иде. Монда йөрүчеләр бу мәчеттә намазларын, гыйбадәтләрен кылучылар һәр вакыт инде күпләп булып торса иде. 30 ел тарих өчен күп вакыт түгел. Мәчеткә беренче манараны куюның шаһиты булган Мөнир хәзрәт Борханов ул вакытта әле башлангыч класста гына укыган булган. Ул вакытта безнең бабайларыбыз шулай җыелып, мотор иттереп, шундый бер мотор тантана булган иде. Менә хәзер сизелмичә дә үтеп китте. 30 ел вакытта үткән. Тагын менә шу яңа манараларны күргәч, тагын хатирәләр яңара. Тагын шушы манаралардан азан авызлар ишетеп, халык шушы матур азаннарны тыңлап, шушы азаннарга җавап та биреп, килсәләр, намазларын тырыссалар, инде нур өстенә нур булыр иде. Манараны Чиләбе өлкәсеннән килгән эшмәкәр Сергей Захаров тышлаган, аенда үзе эшләгән. Башкарган эшкә карап күңел шатлана ди ул. Я 15 лет уже строю. Церкви, мечети, сейчас вот на мечетях в основном. Вот. Сейчас у меня ребята в Тобольске работают, Кравик.ру. Только приносит радость. И глаз радует, и душа поет, как сказать. Элекке манараның итәге зур булу сәбәпле, элегенде прожектордан утлар чыкмый иде. Бер киселгән халәттә тора, башсыз кебек. Без инде моны игътибарга алып, менә монда инде прожекторны читкә чыгарып, иншаллах таала кишләрендә инде айыбыз балкып тора торган. Үзебезнең инде динебезнең матурлыгы, символикасы инде якта торган халәттә инде эшләргә дип инде планлаштырып, менә шул инде эш башкарылды. Мөслим мәчетендә төзелеш эшләре әле дәвам итә. Бинаның түбәсен ябып бетерәсе, эчке эшләрне башкарасы бар. Бу эшләрдә игелекле дин кардәшләребезнең, эшмәкәрләрнең ярдәме зур диләр. Кемдер акчалата, кемдер төзелеш материалы белән ярдәм итә. Реконструкция, төзекләндерү эшләрендә хәләл көчләрен сарыф итүчеләр дә күп. Безнең инде байтак инде эшләр эшләнде. Әмма ләкин әле төзелешне 100% дип әйтсәк, әле 60% гына әле Аллаһның рәхмәте белән инде җиңеп чыктык ай. Әле тагын бер 40% бар. Иншалла Аллаһ теләгәндә инде үз рәхимлеге мәрхәмәте белән көч-куәт биреп, шушы эшне инде ахырына җиткезергә һәм дә инде Аллаһ насыйп итсә, халкыбызга хезмәт итә торган, шушында килеп гыйбадәтләр кыла торган бер бина булсын дигән инде зур өметләр, зур теләкләр. Альфинур Ногманова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Тагын бер күләмле ремонт Мөслим урамнарында бара. Район үзәгендә кайбер урамнарда тротуар ясала, кайберләрендә асфальт җәелә. Гомумән җирлегебездә юллар торышына зур игътибар бирелә, чөнки иминлек юллар торышына бәйле. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Мөслимдә иртә яздан башланган юл ремонты бүгін дә дәвам итә. Районның моз җәмгыяте эшчеләре бүгенге көндә Гагарин, Банык урамында тротуарлар ясау белән мәшгуль. Алдагы елларда ясалган җәяүлеләр юлы машина юлына якын урнашу белән уңайсыз иде. Яңа тротуар юлдан шактый читтә. Шәхси хуҗалыкларга терәлеп үк диярлек эшләнә. Без Гагарин урамында бордюрлар җәябез, чтоб халыкка уңайлар йөрергә булсын. Эшләр әйбәт бара, тырышабыз, чтоб тиз чыгып бетенер. Элекке тротуар юлга якын торганга, без юлның читеннән ясыйбыз, шоферларга да җиңелрәк булсын өчен. Шашин һәм Октябрь урамнарында бу эш төгәлләнде инде. Тротуарлар өчен средствалар федераль бюджеттан һәм үзара салым акчаларыннан бүленеп бирелде. Эшчеләр ремонт эшләрен кыска срокларда башкарып килә. Гагарин урамында без мост предприятиесеннән 5 кеше шушы урамны эшлибез, брусчатка җәябез. Бордюрлар куеп бетергәч, бөтенләй заливать бетергәч, брусчатка эше китәчәк. Алла бирсә, бер айдан соң уже бик нык мотор булып, чиста пуста булып калачак. Моннан тыш юлчылар Мөслим Чаллы юлына таба. Мөслим башынан 60-га кадәр юл аралыгында да юлның аскы өлешеннән тротуар ясау эшенә кереште. Алга таба Татарстан урамы буенча төшеп, машиналар кую өчен стоянка эшләнәчәк, тротуар ясалачак. Лилия Шәймиева, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Төзекләндерү эшләре белән бер рәттән урамнарны яшелләндерү дә дәвам итә. Бакча урамында алма агачлар кызыл чәчәкләре белән шаккатыра. Пушкин урамында әле бүген дә лаләләр чәчәк ата. Җирлегебезне яшелләндерү буенча башкарылган эшләр турында алдагы сюжетта. Агачлар һаваны кислород белән баетудан тыш җилдән, тузаннан да саклый. Моторлыгы белән күзләрне иркәли. Узган ел районда 3 миллионнан артык агач утыртылган. Быел 2 миллионнан артык үсенте кайтарылган. 60 белән Мөслим арасындагы яңа микрорайон авыл башы дип без аңа игълан бирдек. Ул инде безнең Мөслимнең авыл башы дип уйлап торабыз инде шундый исеме. Ул бик үзенчәлекле проект белән булачак. Анда инде безнең тур урамнар булмый, йомрый урамнар булачак. Йомрый түгәрәкләрдә инде йортлар булыр дип исәпләп торабыз. 200 га якын анда майданчык, 200 участок лайнында безнең йортлар. Әле анда менә йортлар төзелә башламаса да, бүген инде без аңа юлын эшләдек. Һәм инде шушы майданчыкка быел бит инде безнең зур бәйрәм 75 еллыкка 1945 агач утырттык. Менә шушы бер матур этик посадка булар. Аның каршысында 60 еллыкка утыртылган посадка, менә ул кооператив урамында. Менә bunысы инде Алла бирсә 75 еллыкка утыртылган посадка булачак. Авылларда 5-10 гектар мәйданда агачлар утыртылды ди Рамил Муллин. Мөслим Әлмәт юлында Мөслимдә 50 гектар мәйданда агачлар утыртылган. Кояшлы ял зонасында да агач утырту дәвам итә. Район башлыгы да биредә алма агачлар утыртты. Алмагач әйбәт китсенгә, аның чокыры тирәнрәк тә, киңрәк тә булсын. Туфрагы йомшартылган булсын. Тамыр җәйгәндә каты җирдә авыр китә. Шәрмә китерелгән, туфрак шәрмә, шуны салалар. Чөнки үзенең балчыгы кытылачак. Без менә бүген ык буена өмәгә чыктык. Беренче генә көн чыкмыйбыз инде. Берничә көн катнашырга туры килде. Һәм менә бүген без алма агачлар утыртабыз. Өметләнәбез, бу алма агачлар бик ямьле алма бакчасына әйләнер дип үзебезнең балаларга һәм яшь буыннарга бер хозурлык, матурлык калыр дип өметләник. Бу көннәк буенда укытучылар эшләде. Алар көче белән 300 га якын алма агач утыртылды. Киләсе елга алар чәчәккә күмелер, җимеш бирер. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов карары нигезендә старт алган ярдәм янәшә проектының 2нче этабы бара. Узган атнада азык-төлек җыелмалары безнең районга да килеп җитте. Билгеле булганча, проект пандемия чорында катлаулы тормыш хәлендә калган һәм мохтаҗлык кичергән гаиләләргә азык-төлек белән ярдәм итүне күздә тота. Ярдәм янәшә проектына Ак Барс банк финанс ярдәме күрсәтә. Азык-төлек пакетлары Татарстан Республикасы Хезмәт, мәшгульлек һәм социаль яклау министрлыгы төзегән исемлекләр буенча таратыла. Азык-төлек җыелмасының беренче партиясе моннан 2 атна элек таратылган иде. Проект кысаларында республика районнарында йөрүче махсус машина 2нче партия азык җыелмасын 21 май көнне Башкаладан Мөслимгә китерде. Бу юлы барлыгы 273 дәнә азык-төлек җыелмасы кайтты. Волонтерларның ярдәмендә менә шушы пакетларны бушаттык. Аларга хәзер бүген шуларны таратабыз инде иләренә.
Bu aksiya birinchi etabi bo'yicha rahmat so'zlari bo'ldi. Ham bugun da endi bizning rayondoshlarimizga bu prezident tomonidan uyushgan yordam bizning rahmatli hukumat davlatimizga ham yangadan da mana shu aksiya davom etacak, tog'i bu paketlar 52 topqir qaytacak. Азык-түлек җыелмаларын адресатларына бу юлы да волонтерлар һәм активистлар таратты. Республика җитәкчелеге старт биргән проект шул рәвешле бик күп гаиләләргә сөенечле мизгелләр бүләк итте. Алар арасында керемнәре яшәү минимумыннан түбән булган өлкәннәр, 8 яшьтән зуррак 4 баласы булган һәм аз керемле буларак пособие алучы гаиләләр, коронавирус инфекциясеннән зыян күргән эшмәкәрләр һәм үз мәшгульләр бар. Моннан тыш азык-түлек җыелмасы аз керемле гаиләдә тәрбияләнүче балаларга опека һәм попечительлек вазифаларын бушлай башкаручы гаиләләргә дә адресланган. Ярдәмне оештыручыларга, азык-түлек тутырылган тортмалар күтәреп кергән волонтерларга һәркем рәхмәтле калды. Икенче тапкыр ярдәм китерәләр. Хөкүмәтебезгә бик зур рәхмәт. Карыйлар картларны. Шулай дальше да мәләдә калдырмыйлар. Июнь айында азык-түлек җыелмаларының чираттагы партиялары кайтачак. Алар шулай ук социаль ярдәмгә мохтаҗларга таратылачак. Әлфинур Дыңманова, Ойрат Фазилов, Муслим телевидениесе. Узган атнада хастаханәдә эшләүче табиблар да күчтәнәчләр кабул итте. Исемле 15 пакет күчтәнәчне депутат Альберт Хабибуллин китерде. Бүләкләр табибларга рәхмәт акциясе кысаларында тапшырылды. Альберт Хабибуллин белән очраштык. Ул депутат Актаныш районыннан килде безнең белән очрашырга. Безнең хезмәтебезне бәяләп, зурлап, күчтәнәчләр белән килгән. Безнең хезмәтебезне зурлаганнар өчен, безнең хезмәтебезне күргәннәр өчен аларга зур рәхмәтебезне белдерәбез. Исән сау булыйк барыбыз да. Матур гына эшләргә, бу ширләрдән котылырга язсын. 27 май Татарстан Республикасы өчен истәлекле көн 100 ел элек бу көнне автономияле Татар Совет Социалистик Республикасы төзү турында декретка кул куелган. Дастурның 100 еллык уңаеннан җирлегебездә шактый чаралар оештырылды. Бүген изоляция шартларында масса күләм чаралар үткәрү тыела, әмма туган якны өйрәнү музее хезмәткәрләре теләгән һәркемне республикабыз тарихы белән таныштырырга әзер. Теманы Лилия Шәймиева дәвам итә. Мөслимнең туган як музее Тассырның 100 еллыгын тантаналы шартларда каршы ала дисәк тә хата булмас. Музейда узган гасырның төрле истәлекле әйберләрен туплау дәвам итә. Әлеге тарихи экспонатлар танылган ватандашларыбыз белән дә, аларның яшьлеге, тормышы, узганы белән дә таныштыра. Районыбызның туган як музеенда Татарстан Республикасы төзелүенең 100 еллыгына багышланган күргәзмәләр эшләп килә. Ел дәвамында өлкән кешеләр үзләренең яшьлекләрен сагынып, үзләренең оныкларына үткән вакытларны аңлатыр өчен, күрсәтер өчен киләләр. Мәктәп укучыларына экскурсияләр үткәрәбез. Һәм инде бик күп кешеләр үзләрендә булган шушы дәврдән калган экспонатларын тапшырырга киләләр. Һәм бу Совет чоры экспозицион залы безнең бик популяр өлкәннәр арасында да, балалар арасында да. Музейда шәхси тупланмаларының уникаль җыелмалары бар. Монда без Октябрь пионер комсомол чорларын кичергән райондашларыбызның галстуклы, ак алъяпкычлы, Ленин башы төшкән значоклы формаларында, яңа ел бизәге булган пыяла шар уенчыкларны да, элекеге төгү машиналары, торшер лампаларны һәм башка экспонатларны күреп, шул елларның авазын ишеткәндәй булабыз. Татарстанның 100 еллыгы ул инде Татарстан Республикасы өчен иң әһәмиятле чор. Чөнки ул үз эшенә 1920 еллардан алып 1990 елларны үз эшенә ала. Әлеге музеебездә безнең шушы чорга багышланган 2 стендыбыз бар. Бу стендларда инде безнең мәгълүмат 1917 елдан башлап җыелган, һәм дә кийиннән икенче стендыбыз безнең 1930 ел белән тәмамлана. Музей утлы еллар аша кичкән ветераннарыбыз, сугыш дәһшәтен үз җилкәләрендә күтәргән әби-бабайларыбызның истәлекләрен дә саклый. Монда хәрбиләр турындагы мәгълүматлар, сугышта катнашучылар белән бәйле документаль материаллар, шәхси әйберләр кадерле ядкар булып саклана. Тайсыр төзелешендә, тормышында büyük төзелешләр белән бергә халык авыр тетрәндергеч вакыйгаларны да башыннан үткәрә. Шушы музейга килгәчтән халык күз яшьләре белән Әфган сугышын, Чернобыльдә куркыныч авария вакыйгаларын искә төшерәләр. Музей хезмәткәрләре Тассырның 100 еллык уңаеннан тапшырулары циклы да әзерли. Алар 3 бүлектән торачак: мәгариф, авыл хуҗалыгы, медицина хезмәткәрләре турындагы тарихи мәгълүматларны туплаган тапшырулар һәркем өчен кызыклы булачак. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе.
Боланлы ауылында халыкның көпчілігін үлкен яштагылар тәшкил етсе дә актив тормыш алып баралар. Төрле чаралар оештыралар, матур итеп бәйрәм итә беләләр. Кызыклы идеялары да көп. Узган атнада авылда тантаналы төстә яңа стелла ачылды. Боланлым бәллүр бишегем Боланлы авылына килүчеләрне хәзер шундый язу каршы ала. Әлеге стелланы тамырлары белән шушы авылдан булган Алгиз Кырбанов ясаткан. Яшьлек еллар шунда үтте. Бүгенге көндә шушы һәрчак авылның сабан туйлары, изге җомга көннәрендә кайтып шушы авылда изге эшләр эшлибез. Баланны инде Мөслим районы минем өчен икенче туган ягым дип чыттым мин аны. Азнакай беренчесе, икенчесе Мөслим районы. Алгизның әнисе Тәслимә апа Боланлы кызы. Улларының яхшыданы чыкса, ана яшәрә ди Тәслимә апа. Ул Алгизны Боланлылар чыннан да бары яхшы яктан гына телгә ала. Җирлектә эшчәнлекне җәелдергәндә үзем генә булмау, кырыемда теләктәшлек күрсәтеп, ярдәм итеп, бергә эшләгән кешеләр булу белән бик бәхетлемен. Авылыбыз оногы Алгиз Фәритовичның ныклы ярдәмен тоеп, аның инициативасы белән башкарылган бик күп эшләребез бар. Алгиз Кырбанов ярдәме белән җиңүнең 75 еллыгына 75тән артык агач утыртканнар. Шыршы, нарат үсентеләрен Алгиз үзе алып кайткан. Агачлар мәчет, зират, һәйкәл территориясына утыртылган. Шушындай яганәчләре булганда, аларга сөенеп яшәргә генә ясыны. Курбановларга да бик зур рәхмәт. Мин алар белән хәзер бер шәһәрдә яшим. Азнакай шәһәрендә аларның тоже мактап кына торалар, газеталарга, телевидениегә төшереп, спонсорлар шундай үз чын күңелләреннән эшләгәннәре күренеп тора. Алар теге оҗмакка дип тә түгел, тәм табып эшлиләр үзләренең эшеннән. Һәм шушы аларның эше шушы үзләре белән генә бетмәсен, аларга ияреп башка спонсорлар да килсеннәр авылыма. 17 гасыр ахыры, 18 гасыр башларында безнең авылыбыз тирәсенә шукындыру дулкыннарының берсендә китереп утыртыла Макар дигән бер кеше. Күпмедер яшәгәннән соң Татаршуган авылыннан 7 семьяны күчереп утырталар шушы Макар кырына. Зур боланлык территориясе бар. Алар шушы болан агачларын төпләп, алар утырып яшәп киткәннәр шушында боланлы инеше һәм чишмәләре буенда. Боланлы мәчетенә мөнбәр ясатучы да Алгиз Кырбанов. Аның ярдәме белән мәчетнең бер бүлмәсе дә ремонтланган. Узган ел игелекле эшмәкәр Коръән Кәримне яттан һәм тегәлү күбәйгесе дә үткәрде. Хәйрия ярминкәсе дә аның ярдәме белән оештырылды. Авыл халкы да молодцы, бу ел бик күп эш эшләнде. Авыл зияратына, мәчет буйларына агачлар утырттык, өмәләр ясадык. Һәрбер кеше үз авылын, үзенең туган җирен танып, эш итеп чыгарга тиеш. Алгиз кебек ярдәмчеләр булганда эшләргә була ди Боланлы авыл җирлеге башлыгы Илүсә Исламова. Туган җирнең кадерен белүче игелекле затлар күбрәк булсын иде. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Мөслим телевидениесе. Катнашчы хаклар турында халыкта төрле фикерләр ишетергә туры килә. Җирлегебездә дә татар, рус, мари, татар гаиләләре аз түгел. Алар күпләргә үрнәк булып матур гомер кичерә. Шундый гаиләләрнең берсе Ольга һәм Илмир Нуруллиннар турында алдагы сюжетта. Мөслимдә яшәүче Ольга һәм Илмир Нуруллиннар гаиләсе үрнәкләр рәтендә. Татар егете белән чуваш кызы моннан 13 ел элек танышып, бер бөтен булып гомер кичерә. Оля булачак ире белән очраклы рәвештә генә таныша. Беренче очрашуда булган җылылык сүнмәде, сүрелмәде ди Ольга. Как бы не нужно обращать внимание на слова других людей, да, то есть то, что у тебя в душе хранится, вот, я считаю, что как бы, да, долговечные. Если мы друг другу уступаем, то тогда будет все хорошо в семье. Башка милләт вәкиленнән булган тормыш иптәше сайлавына әти-әниләре каршы булмаган. Олы уллары Ратмирга 8 яшь, кечкенә Дамирга 2 ай гына әле. Оля үзе татарча яхшы белмәсә дә, уллары ике телдә дә әйбәт аралаша. Нуруллиннар гаиләсе диннәребез төрле булса да, Аллаһыбыз бер дигән девиз белән яши. Балаларына исемне мулла кушкан. Мәчеткә, чиркәүгә бергәләп йөргән әлеге гаиләнең гыйбадәтханәләрне аерганы юк. Шулай булгач, фикер каршылыклары да юк, бәхәскә дә килмиләр. Вообще, я считаю, что Бог един. И как бы нет такой разницы, кому ты веришь, да, вот, поэтому Бог един, мы Ему молимся, вот, и вообще мы живем дружно, но бывает всякое, друг другу уступать нужно,
Нуруллиннар гаиләсе матур тату гаилә. Кечкенә апайын тирбәтеп йоклаткан олы-уллары әтисенең көзгедәге чагылышы төсле. Кечесе кечкенә Оля. Бу гаилә олы җанлы, кече күңелле булуы белән дә аерылып тора. Ольга Нуруллинны хореография түгәрәгенә йөрүче укучылары белән бергә байтак еллар инде Йорчаллы шәһәренең Азиза этләр приютына игелек кәрҗине туплап, макарон ярмалар әзерләп җибәрә. Үзләренең ихаталарында да хуҗасыз этләргә җылы урын булдырган. Бүген аларның саны инде 3-кә җиткән. Йортларында 13 яшьлек Сильва белән тагын 2 яши. Кошларга аларның кулы белән ясалган сыерчык ояларының да исәбе юктыр. Нуруллиннар гаиләсе республиканың экология министрлыгы уздырган эко-яз конкурсында җиңеп иң яхшы гаилә исеменә лаек булган. Гомумән, һәр нәрсәгә өлгерәләр алар. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мен Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Похоже на звонок на большую перемену, и она пройдет по твоим правилам. Уже решил, кем хочешь стать? Мы поможем тебе с выбором. Большая перемена – всероссийский конкурс для школьников, где задания будут подстраиваться именно под тебя и раскроют твои самые сильные стороны. 2 формата – онлайн в нашем сообществе ВКонтакте и офлайн. И, конечно, подарки, баллы при поступлении в один из лучших вузов страны, путешествие мечты, а может, 1 000 000 рублей. Участвуй на сайте большаяперемена.онлайн. Перемена началась! Пап, зачем ты каждый год идешь жечь сухую траву? Кто сказал, что так надо? Если сгорит не только трава, а лес? А если сгорит наш дом? Ты не успеешь меня спасти. Остановись. Не поджигать сухую траву. У тебя же на прошлой неделе зарплата была. Хочу новый телефон. Воспитывать сложно. Позвонить легко. Яркое солнце. Удобный шезлонг. Модный прикид. Проходка на вечеринку. Ее телефон. Но все это в прошлом. Успей вернуть свою жизнь. В детстве каждый выбирает свою дорогу жизни. И именно от этого выбора во многом зависит судьба человека. Главное – встать на правильный и безопасный путь.